Kişinin yaşı ul bары bit sonları gına. Kişinin yaşı onun turmuşka qarашын, aqılın bilgiləmi. Миңа хәзер ничә яшь булса да, үземне 18 яшьлек кебек хис итәм. Иртән йөгерәм, дөрес тукланам. Şaba tizlege jiller, yazlardan şeylerge şeylerden kızlar. Yıllar kader, günler kader, matur yaşık deyip üzüle bağır. Kızlarımda, yegermelerimde, aman yaşık edip benim yüreğim. Saklap yarsı dertine, saklap sen yüreğim. Bәхетләрдә яшәү минем теләгем. Саулыкларда яшәп, шатлыкларда яшәп, йөзләргә җитегез сезгә теләгем. Булса булсын әйдә сырлар маңгайда, аларда бит матур без елмайганда. Җеймик дөнья малларын җитә барлары. Кызларымда, егермеләремдә, һаман яши кебек минем йөрәгем. Саклап ярсу дәртне, саклап син йөрәкне, бәхетләрдә яшәү минем теләгем. Саулыкларда яшәп, шатлыкларда яшәп, йөзләргә җитегез сезгә теләгем. Кызларымда, егермеләремдә, һаман яши кебек минем йөрәгем. Саклап ярсу дәртне, саклап син йөрәкне, бәхетләрдә яшәү минем теләгем.